Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Спортлык, шатлык булырга тиеш. 1 октябрьдә өлкәннәр көне билгеләп үтелә. Кемдер спорт белән шөгыльләнергә языла, кемдер шахмат уйнарга, кемдер интернет белән укырга, кемдер эш урынын табырга тели. Олыларга хөрмәт исеннән оештырылган 10 көнлектә нинди эшләр башкарылачак? Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Серов бульвары һәр кеше өчен. Начар күрә торган кешеләр, кемнәр коляскада йөри. Бу парк бик җайлы булачак. Казанның Киров районында ачылган яңа үзенчәлекле инклюзив паркта Рания Абдрахманова да булып кайтты. 99-да да яшәү ямен югалтмый. Тормышта һәр вакытта үзегә урын табырга кирәк. Казаннан Ирина Файзуллинаның озак яшәү серләрен Алия Сабирова да ишетеп кайтты. Бүген 1 октябрь илдә өлкәннәр көне билгеләп үтелә, һәм өлкәннәр 10 көнлегенә башлангыч бирелде. Аның дәвамында республиканың барлык район шәһәрләрендә төрле вакыйга һәм чаралар да оештырылачак. Лаеклы ялда булучылар музейларга, концертларга һәм башка җәмәгать урыннарына бушлай йөри ала. Билгеле бер хезмәтләр аларга түләүсез күрсәтелә. Бүген әби-бабайлар төшенкелеккә бирелеп утырмый, актив яшәү рәвеше алып баралар. Картлыкны шатлык итүгә юнәлтелгән чаралар турында Илдар Сафиуллин. Өлкәннәргә хөрмәт, үзеңә хөрмәт дигән борынгылар. 1 октябрь уллар көне буларак билгеләп үтелә һәм аларга хөрмәт исеннән оештырылган чаралар 10 көн дәвам итә. Хәзер Татарстанда 4 миллионнан артык кеше яши һәм шуларның 23% төгәлрәк әйтсәк 935 меңнән артыгы өлкәннәр санала. Бүгенге көндә лаеклы ялдагы кешеләргә дә актив яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Иң мөһиме аларга булган хөрмәт һәм игътибар шушы 10 көнлектә генә түгел, даими рәвештә булырга тиеш. Яхшы сүз ишетсәң дә рәхәт, алхамдулилlah. Куллары кулда, күзләре күздә, хәтта адымнары да бер үк төрле. Казанда гомер итүче идиятовлар бу. Быелгы матур алтын көздә алтын туйларын билгеләп үткәннәр. Бүген олылар көнендә яшьләрне дә көнләштерерлек итеп култыклашып Кремль янында йөриләр. 3 бала үстергәннәр, 7 оныклары бар. Шатлыклы, картлык менә шул буладыр ул. 1 минутта тик торган юк, җөрибез. Менә тегендә барабыз, монда киләбез, җөрибез. Акча тумамадыр. Шәйин чыгарып тора бит Аллаһ Тәгалә. Быел Татарстанда өлкәннәр өчен алтын еллар дип аталучы программа эшли башлаган. Махсус платформада һәр кеше үзенә шөгыль таба ала. Кемдер спорт белән шөгыльләнергә языла, кемдер шахмат уйнарга, кемдер интернет белән укырга, кемдер эш урынын табырга тели икән. Казанда 286 мең өлкән яшьтәге кеше яши, шуларның 40 меңе 80-не узган. 10 көнлек уңайнан башкалада махсус программа әзерләгәннәр. 1 һәм 3 октябрьдә Зооботаника бакчасына сәяхәт кылалар. 10 көн дәвамында музейларга бушлай кирергә мөмкин. Сырхауханәләрдә оештырылган ачык ишекләр вакытында табибларга күренергә була. Шәһәрнең мәдәният үзәкләрендә бәйрәм концертлары оештырыла. Ниндидер җылы сүзләр, хәлләрен белеп, рецептларын сорап, ничектер шундый аралашып, җылы аралашып яшәсәк иде. Социаль хезмәткәрләр исә фатирны җыештырып, азык-төлек алып кайтырга булышачак. Табиблар шәфкать туташлары аз хәрәкәтләнүче өлкәннәрнең өенә үзләре дә килә. Республикада хәзер 6 меңнән артык шундый кеше аерым тәрбиядә ди белгечләр. Ил күләм проекты демография буенча өлкәннәр өчен зак вакытлы карау системасы эшли. Ул игә ярдәм итүче социаль хезмәткәр килә һәм инде дөрестән дә медицина ягыннан показаниялар булырга тиеш һәм 7 сәгатьтән 28 сәгатькә атнага ярдәм күрсәтә. Яңа елдан Россиядә гаилә дип аталучы яңа ил күләм проект барлыкка килә. Ул демография проектын олыштырачак. Олыларның тормыш сыйфатын яхшырту өчен социаль хезмәтләрне киң җәелдерүне күздә тота. Шулай ук дәвамлы һәм актив тормыш дип аталучы ил күләм проект гамәлгә керә. Аның максаты өлкәннәрнең физик һәм психик активлыгын дәвамлы итү өчен шартлар булдыру. Хәзер үк республика хастаханәләрендә әлеге буын вәкилләренә хезмәт күрсәтүче 61 кабинет эшли. Ел ахырына кадәр алар 84-кә җитәргә тиеш. Быел 20 мең пациентны кабул иткәннәр. Улларның күпчелеге актив яшәү рәвеше алып бара. СО башланганнан бирле гуманитар ярдәм җыюда катнашалар. Бездән башка бер чарада уздырылмый. Менә безнең оешма башка. Союз пенсионерларында бергә катнаша. Башка ветераннар оешмаларда катнашалар. Гадәттә ул яшьтәгеләр тиз ышанучан була. Моннан явызларча файдаланучы кыргылдарлар да бар. Мошенниклар капканына эләкмәс өчен өлкән яшьтәгеләрнең якыннарына да уяу булырга кирәк. Таныш булмаган номерлардан шалтыратучыларга һәм СМСларга җавап бирмәүен хәерле. 10 көн дәвамында олыларны төрле хезмәт
коллективларында хөрмәтле яшәкләр, спорт ярышлары, мәдәни чаралар оештырыла. Мунча һәм чәчтырыш ханәләргә бушлай йөрү мөмкинлеге бар. Мәрхәмәтле Казан хәйрия фонды Болгар, Зия һәм Алабугага экскурсия оештыра. Хәзер Татарстанда 100 яшьне узган 233 кеше гомер итә. Иң олы хатын-кызга 107, иң олы ир-атка 104 яшь. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан рәисе социаль челтәрдәге сәхифәсендә өлкәннәрне бәйрәмнәре белән котлады. Татарстанлыларны әлегә буын вәкилләренә ихтирам күрсәтергә чакырды. Илебездә өлкән кешеләргә һәр вакыт зур хөрмәт белән карыйлар. Аларның һәрберсе безнең кайгыртуны һәм игътибарны туярга тиеш дигән Рөстәм Миннеханов. Бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин да өлкәннәрне бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Әлегә буын вәкилләрен Татарстан хөкүмәте һәм шәхсән үз исемемнән халыкара өлкәннәр көне белән котлыйм. Әлегә бәйрәм һәр вакыт ветеранга тагын бер кат хөрмәт һәм рәхмәтебезне белдергә мөмкинлек бирә. Сез республика чәчәк атсын өчен ныклы нигез салгансыз. Яшегезгә карамастан күбегез хезмәт эшчәнлегегезне калдырмадыгыз. Әле дә җәмәгать эшләрендә катнашасыз, яшьләрне тәрбияләүгә зур өлеш кертәсез. Сезгә чын күңелдән бәхет, ныклы сәламәтлек, озын гомер телим, шатлыклы көннәрегез күбрәк булсын диелә әлеге котлауда. Бүген Ратушада дәүләт хезмәте ветераннарын хөрмәтләделәр. Сез безнең ышанычлы тылыбыз, республиканың алтын фонды дип белдерде Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Ул ветераннарны республика рәисе, парламент һәм хөкүмәт исеменнән котлады, дәүләт бүләкләре тапшырды. Тантанада дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, республика рәисе, хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров катнашты. Матур җырлар, рәхмәт сүзләре, бүләкләр бүген аларга. Тормыш хезмәт юлын күздән кичереп башкарылганнарны барлап, гомер көзен матур нәтиҗәләр белән каршы алучылар залда. Нәкъ менә алар эшләгәндә республика язмышы өчен хәлиткеч карарларга нигез салына. Сезне бүгенге бәйрәм белән котлап, рухи яктан көчле булуыгыз, улы һәм данлы хезмәтегез, туган җиргә мәхәббәтегез, республика үсешенә керткән өлешегез өчен чын күңелдән рәхмәт белдерәм. Барыгызда саулык, сәламәтлек, озын гомер, иминлек телим. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт бүләкләре дә тапшырды. Татарстанның ветераннар советы рәисе Хәбир Иштирәков дуслык орденына лаек. ТАССРның 100 еллыгы медаленә Галина Лоцманова һәм Рәмзия Сагеева ия булды. Бүген дә алар тәҗрибә уртаклашырга әзер, иҗтимагый эшләрдә активлар. Республиканың хәзерге уңышында һәрберегезнең өлеше зур ди Минтимер Шәймиев. Республиканың шушылай баруы һәрберебезнең дә бит хезмәте. Рәхмәт барыгызга да. Әйттек бит без, булдырабыз без дип. Без булдырабыз. Шуны да шулай. Укырга яратам. Оныкларым белән җиргә яратам, аралашырга. Семьям белән аралашырга яратам. Заманда ТАССРның телевидение һәм радио буенча дәүләт комитеты рәисе, аннан премьер-министр урынбасары, журналистлар берлеге иҗтимагый палата җитәкчесе булган Илгиз Хәйруллинга бүген 84 яшь, лаеклы ялда. Хөкүмәттә эшләгәндә ул социаль тармак өчен җаваплы була. 10 ел чамасы хөкүмәттә эшләдем, вице-премьер булып. Ул авыр еллар иде билгеле, акчасыз еллар, бигрәк тә бюджет оешмалары, сәламәтлек саклау, мәгариф, уку йортлары, аннан соң бик авыр булды теге Чечня сугышы вакытында. Самое главное, что была всегда вера в свои силы. Һәр вакытта күтәренке рухта башлаган эшнең нәтиҗәсе буласына ышанган Валентина Липужина озак вакыт республиканың дәүләт советында эшләгән ханым 4 чакырылышта депутат булып сайлана. 90-е годы были очень сложными. Әлбәттә 90-нчы еллар авыр булды. Иҗтимагый сәяси вазгыять үзгәрде. Советлар Союзында сугыштан соң үскән балалар өчен авырга туры килде. Республика җитәкчелегенең акыллы карарлары, кадрларын саклап кала алуы республиканың бүгенге уңышларына нигез булды дип саныйм. Ветераннар бүген эшләгән дәврләрендә искә алды, хезмәттәшләрен дә очратты. Киләсе елга шушы көнне кабат очрашырга сүз куештылар. Мине Сайфетдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы.
Бой башыннан хәрби пенсионерларга түләнә торган акчаны индексациялиләр. Сентябрьдә 80-не тутырган өлкәннәр дә 16 000 сумга күбрәк ала башлый. Бүгеннән Үзәк банк яңа хезмәтне эшләтеп җибәрде. Ул шәхси эшкуар яки фирманың шикле акчалар белән эш итү-итмәвен билгеләргә булыша. Бүгеннән Россиядә көзге чакырылыш та башланды. Октябрьдән тагын нинди яңалыклар булачагы хакында Радик Гыймаев күзәтүендә. Бу айдан бюджеттагыларның хезмәт хакы 5%-ка индексацияләнә. Мәктәп, вуз мөгаллимнәре, медицина, фән һәм мәдәният тармагы белгечләре, көч структуралары белгечләренә дә түләүләр арта. Автомобиль йөртүченең гражданлык җаваплылыгы полисы турындагы бар мәгълүмат хәзер иминиятләштерүнең автоматлаштырылган системасында урнаштырыла. Төрле компаниядә имзаланган документлар әйләнешен бер мәйданчыкта күзәтергә мөмкин. Юл хәрәкәте турында хәбәр итүче бланкта QR-код урнаштырыла башлый, аны сканлаштыру аша госуслуги авто сәхифәсенә эләгергә мөмкин. Бердә евро беркетмә дип йөртелүче документны тутыру юллары күрсәтелгән, инспекторны көтү кирәкми. 1 октябрьдән машина тагылмалар өчен утилләштерү җыены 70-85%-ка артты. Белгечләр фикеренчә, бу автомобиль бәясен якынча 10%-ка үстерәчәк. Ятимнәр яки караучысыз калган балалар торак белән тәэмин итүне сорап, дәүләт хезмәтләре порталы аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сүз вакытлыча яшәү килешүенең вакыты чыгып, милек буларак алына торган торакка 100 тотучылар турында бара. Радик Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан делегациясе СВО зонасындагы хәрбиләргә чираттагы ярдәмне илтте. Йөкне Татарстан премьер-министры урынбасары Равил Әхмәтшин, Ярчаллы мэры Ноэль Мәгдиев, Тәтеш районы башлыгы Рамис Сафиулов, Дәүләт думасы депутаты Руслан Гаджиев узата барды. Хәрбиләргә махсус техника, беренчел кирәк-ярак, азык-төлек, дарулар һәм киемнәр китерелгән. Шулай ук 4 машина һәм питбайк бар. Татарстан делегациясе гаскәрләрнең Север төркеме җитәкчелеге белән очрашты. Равил Әхмәтшин батырлыклары белән аерылып торучы хәрбиләргә истәлек медальләре, грамоталар һәм рәхмәт хатлары тапшырды. Сезне өйдә көтәләр, берегезне дә истән чыгармыйлар, барыгызны кайгырталар. Без күпме таләп ителә, сезнең белән булачакбыз, ярдәм итәчәкбез. Сезнең җиңеп тизрәк туган якларга әйләнеп кайтуыгызны телибез. Бүген Татарстаннан Лисичанск һәм Рубежныйга чираттагы гуманитар йөк барып җитте. 6 машиналык 120 тонна кирәк-яракны республика районнары, эшмәкәрләр, төрле оешмалар һәм республика халкы җыйган. Аны туплауда бердәм Россиянең төбәк бүлеге дә ярдәмгә килә. Сорманлылар 20 тонна эчә торган су, Мамадыш һәм Минзәлә халкы 40 тонна яшелчә җибәрә, Спас һәм Кайбышта яшәүчеләр 14 тонна агач материалы, балтачлылар Нива автомобиле белән йөк машиналары өчен тәгәрмәчләр юллаган. Татарстанның халыклар дуслыгы йорты 2 миллион сумга кием салым сатып ала. Бу инде Бердәм Россия партиясе ярдәмендә җибәрелгән 26-нчы гуманитар йөк. Хәзергә алар 2500 тоннадан артык кирәк-ярак туплаганнар. Безнең республикадан махсус хәрби операциядә катнашучыларга чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Аны Татарстанның халыклар дуслыгы йорты, Россия өчен халык фронты дип аталган хәрәкәте һәм республиканың таҗиклар милли мәдәни берлеге туплаган. Әлегә милләт вәкилләре Нива машинасын сатып алып, ремонтлап, Татарстаннан бер хәрбигә бирде. Ул Казанга Бахмуттан автомобильне СВО зонасына алып китер өчен махсус кайткан. Машинаның арбасы да бар, аңа төрле кирәк-ярак төяп озаттылар. Бүген Казанның Серов урамында күптән көтелгән һәм күпләр сораган яңа бульварның беренче өлешен ачтылар. Урам Россия рәссамы Валентин Серов исеме белән аталган. Шуңа ял итү урынында аның картиналары стилендә төзегәннәр. Паркның төп үзенчәлеге инклюзив булуында. Ул Казанда гына түгел, илдә дә физик мөмкинлеге чиклеләр өчен тулысынча җайлаштырылган беренче шундый мәйдан. Җырлар, спорт уеннары, күңел ачу чаралары. Казанның Серов урамында яшәүчеләр өчен зур бәйрәм. Күптән көтелгән бульвар ачылды. Гызатуллиннар бу тирәдә 30 ел гомер итә. Моңа кадәр биредә сазлык булган вакытны яхшы хәтерлиләр. Хәзер күңелләре шат. Элек инде бүгенге көн моторланган, көн моторланырга тиеш, конечно. Оңайлы, бик оңайлы. Вечерний прогулкаларда искен. Шварша бер үзе бер күңеллек. Гатауллинар 2 бала тәрбияли. Моңа кадәр өй тирәсендә генә уйнаганнар. Хәзер исә ясалма таулар, атынгычлар, кымлык бар да алар өчен. Бик матур ясалган, барсы да уңайлы, балалар өчен йомшак
песоклары да, җәелгән әйберләре дә барысы да менә уйлап эшләнелгән. Серов бульварының иң төп үзенчәлеге инклюзив булуында. Бу Казандагы шундый беренче иҗтимагый киңлек. Яңа бульварның девизы ул һәр кеше өчен, ягъни монда килгән һәркем үзенә яраклы ял итү урыны таба ала. Килеп керүгә халыкны менә шушындый мәгълүмати такта каршылый. Анда начар күрүчеләр һәм начар ишетүчеләр өчен мәгълүмат Брайль системасында язылган. Менә бу төймәгә баскач навигацияны тыңларга да мөмкин. Вы попали на бульвар Серова. Гөлназ Гайнельянова начар күрә. Монда коляска белән йөрү даже ике җайлы күрмәүселәр өстендә шартлар булып торсыны. Монда физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен велоузыш һәм башка спорт уеннары оештырылды. Теләүчеләр өчен экскурсия уздырдылар. Халыкны бульвар ачылу белән котларга мэр Илсур Метшин килде. Бу башкаладагы айруча мөһим бульварларның берсе. 2023 елда цикләндерелергә тиешле мәйданнар арасында халык тавышын иң күп җыеп җиңеп чыккан урын. Быел аның беренче өлеше Ярдәм мәчетеннән алып Сулыкка кадәрге аралыгы цикләндерелде. Первый парк, который полностью адаптирован под людей маломобильных групп. Бу физик мөмкинлеге чикле булган кешеләр өчен тулысынча яраклаштырылган беренче шундый парк. Без бу эштә алдынгылар. Үрнәк итеп алыр мисалларыбыз да юк иде. Төрле илләр һәм төбәкләрдән эзләп эшләдек. Проектның авторлары Санкт-Петербург уку йортлары белән хезмәттәшлек иткән. Один из главных принципов это универсальность. Төп максатыбыз сәламәт һәм физик мөмкинлеге чиклеләрнең ихтыяҗларын бер үк дәрәҗәдә канәгатьләндерү. Монда һәр җайланма универсаль. Мисал өчен, начар ишетүчеләр өчен гел бер-берсенә карап аралашу мөһим. Шуңа хәтта скамьяларны да аларга уңайлы булсын дип эшләдек. Начар күрә торган кешеләр, кемнәр коляскада йөри, бу парк бик җайлы булачак. Андары безнең монда сез күрә аласыз специаль адаптивный тренажерлар килде Рязаньнан. Анда инде я колясочник, я кем инвалид булган кешеләр спорт белән шөгыльләнә. Быел Казанда 18 иҗтимагый киңлек яңартылган. Бу башкала өчен рекордлы күрсәткеч ди җитәкчеләр. БРИКС илләре саммиты алдыннан төзекләндерелгән барлык объектлар халыкка озак еллар хезмәт итсен дигән максат куялар. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстандагы кайсы кибет юл кагыйдәләрен бузуга сәбәп булган юл хәрәкәте милләге дәүләте оешмасы ни өчен аны сүтүп алуны таләп итә? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия президентының стратегияле үсеш һәм илкүләм проектлар буенча советы эшче төркеме утырышында видео элемтә аша катнашты. Анда яшәү өчен уңайлы һәм имин мөхит илкүләм проектын тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Яшәү өчен инфраструктура дигән проект хакында Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин сөйләде. Төзелеш юнәлешендә 5 яңа федераль программа тормышка ашырылачак. Алар барысы да президент юлламасында яңгыраган максатларга ирешүгә юнәлдерелгән. Рөстәм Миңнеханов әлеге юнәлешләрдә берничә бурыч куйды. Бу шәһәр һәм авылларда яшәү сыйфатын яхшырту, социаль һәм юл транспорт инфраструктурасын үстерү, халыкны авария хәлендәге тораклардан күчерү, коммуналь хезмәтләрне сыйфатын яхшырту һәм уңайлы шәһәр мөхите булдыру. Бүген Алексей Песошин Россия Ички эшләр министрлыгының паспорт виза сервисы генераль директоры вазифаларын башкаручы Олег Молодеевский белән очрашты. Оешманың Татарстандагы филиалы хезмәттәшлекне җәелдерү һәм дәүләт миграциясын тормышка ашыру, бу өлкәдә сыйфатлы хезмәт күрсәтү хакында фикер алыштылар. Республикада паспорт виза сервисының филиалы 2015 елдан бирле эшли. Офислары Казан һәм Ярчаллыда урнашкан. Бүген Дәүләт Советы комитетларында депутатлар киләсе 3 елга бюджет проектын карауына дәвам итте. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитетында коммуналь челтәрләрне яңарту программасын финанслау, Шәле Баулы юлы төзелешенә тотылачак акча турында фикер алыштылар. Бюджет проектын дәүләт корылышы һәм җирле үзидарә комитеты утырышында да карадылар. Республикада 956 җирле казна бар. 2025 елга муниципаль берәмлекләргә 54 миллиард сумнан артык акча каралган. Экология, табигать файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Ул республикада авыл хуҗалыгы тармагы эшчәнлеген югары бәйләп, үсеш мөмкинлекләре зур булуын һәм аларны кулланырга кирәклеген әйтте. Иртәгә Дәүләт Советында бюджет проекты буенча парламент тыңлаулары да узачак.
Бүгін Татарстанның югары судында үз йортына ут төртүдә шикләнелүче хатын-кыз эше буенча присяжный утырышчыларны җыйдылар. Төп составта 8 кеше, тагын 6 присяжный запаста булачак. Алар эшне иртәгә карый башлый. Исегезгә төшерәбез, узган елның июнендә Тукай районында килеп чыккан янгында 7 кеше һәлак булды. 4 бала, аларның әтиләре, әбиләре һәм әниләренең абыйсы. Бу эш буенча җинаять эше ачтылар. Суд скамьясендә балаларның әнисе 30 яшьлек Илмира Гарданова. Ул ут чыкканда ишек алдында була. Хәзер эш үтерү һәм алдан уйлап милеккә зыян салу маддәләре буенча карала. Киләсе репортаж 98 яшендә дә яшәү ямен югалтмыйча Казанда гомер итүче Ирина Фәйзуллина турында. Алабугада туа, Кыргызстанда яши, Үзбәкстанда да укып ала. 75 ел элек туган ягына Татарстанга кайтып, Казанда төпләнә. Тимер юлда эшли, район хакимиятендә хезмәт куя. Бүген дә үй эшләрен үзе алып бара, яңалыклардан хәбәрдар, тормышын һәм туганнарын яратып гомер итә ул. Өлкәннәр көне белән Ирина Фәйзуллинаны Алия Сабирова котлап кайтты. Поздравляю вас с днем пожилых людей. Котлауларның иң җылысы бүген өлкәннәр хөрмәтенә. Ирина Фәйзуллинага 98 яшь. Издә 1 яшьлек апасы белән гомер итә. 2 бала өчен кадерле әни, 3 онык, аларның 4 баласы өчен горурланырлык әби дә ул. Сугыш башланганда безнең гаилә Джалалабад дигән областной центрда торыйк. Кыргызстанга әтисенең эше буенча күченәләр. Тумышы белән Ирина Фәйзуллина Алабугадан, укытучылар гаиләсеннән. Нәсел агачында татар композиторы Җәүдәт Фәйзи дә урын алган. Бик Ватан сугышы башланганда Иринага 15 яшь була. Эвакуацияләнгәннәр өчен госпитальдә хезмәт куя ул. Бер машинада булмагач, без авыруларны аяк белән барганнар, конечно, алар бардылар. Яткан җегетләрне 4 кыз күтәреп, берничә квартал шул госпитальга алып бардык. 1943 елда Ташкенттагы Тимер юл институтына укырга керә. 6 елдан соң һөнәре буенча Казанда эшли башлый. Шулай туган ягында кала да. Станциядә кизү торучыдан алып, өлкән инженер вазифасына кадәр җиткән. Күп еллар Казанның район хакимиятендә хезмәт куя. Бер мәдәни вакыйга да оннан башка оештырылмаган. Ирина Фәйзуллина ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре дә. Ответственный за проведение Сабантуев бетен ул Сабантуйга кирәкле әйберне җыярга, аны распределить итәргә, шул эш минем эштемдә иде. Маңгайлары сырланса да, йөрәге картаймый аның. Моны ул тормышны яратуы белән бәйләп аңлата. Тормышта һәр вакытта үзеңә урын табырга кирәк. Ул урын син торган үй, син торган квартира, синең белән бергә яшәгән күршеләр. Көн сайын мин кызыксынам, уянам, дөньяда нәрсә дип. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Автобабай республика конкурсының шәһәре табу үтте. Анда 68 яшьлек Георгий Максимов җиңү яулый. 55 яшьтән узган 10 машина йөртүче юл кагыйдәләрен белү һәм машина йөртү осталыгын күрсәтте. Юлда иң мөһиме игътибарлы һәм сак булу ди алар. Ярышта катнашучы ирләр арасында 40 ел буена бер мәртәбә дә юлда күңелсезлекләргә очрамаган шоферлар бар. Фаил Әхмәтханов шундыйлардан. Башта ул мотоциклда, соңрак машинада йөрергә өйрәнгән. Бүгенге ярышка берничә көн әзерләнә, юл кагыйдәләрен укып искә төшердем ди ул. 17 яшьтә мотоциклда права алдым, а машинада йөртәм инде 44 ел. Икенче ел инде катнашам бу конкурста. Ну, интересно. Балаларны шулай өйрәттек инде. Балалар да йөри машинада, Аллаһка шөкер. Бүген Татарстанның журналистлар берлегендә масса күләм мәгълүмат чаралары ветераннары өчен күчтәнәчләр әзерләделәр. Быел бу эшкә 20ләп кеше, радио, телевидение, газета хезмәткәрләре кушылды. Берлектә шундый матур гадәт бар. Монда ел саен шулай ветераннарны хөрмәтлиләр. Быел 150 кешегә бүләк тутырдылар, тулырак Лена Бәхтиева. Чай, зефир. Бәйрәмнәрдә күчтәнәч әзерләү иң күңелле мизгелләрнең берсе. Азык-төлек җыелмаларын биредә бергәләп тутыралар. Журналистлар берлеге, радио, телевидение, басма матбугат хезмәткәрләре барсы да үзеннән өлеш кертә. Безнең ветераннарга игътибарлы, чөнки алар безнең телевидениенең нигезен салган кешеләр. Әлбәттә без бу пакетларга бала әйберләренә түгел, үзе безнең бераз гына
Йөрәгебезне дә салдык бераз гына. Безнең игътибар белән алар озак яшәсеннәр, исән-имин булсыннар. Күчтәнәчкә дигән ризыклар алар кулыннан конвейердан үткән кебек уза. 20 минут эчендә ветераннар өчен 150 кап азык-төлек әзерләделәр. Шикәр, чәй, каһвә, баллы ризыклар салалар. Әлеге күчтәнәчләрне Татарстанның төрле районнарында яшәүче лаеклы ялдагы ветераннарга тапшырачаклар. Ветераннар белән аралашабыз, һәр вакытта алар белән элемтәдә үзебезнең редакцияләребезгә, үзебезнең алар элек эшләгән редакцияләр килеп, шул бүлекләрне тапшырабыз. Шулда хәзерге вакытта 50-гә якын ветеран. Журналистика өлкәсендә тырыш хезмәт куйган өлкәннәребезне бәйрәм саен искә алу күркәм гадәткә әверелде. Яшь буын журналистлары тәҗрибәле остазлар белән күрешүне ел саен көтеп ала. Өлкәннәр союзның инде безнең журналистлар берлегенең даими кунагы, алар белән аралашу еш була. Бу бигрәк тә безнең яшьләребез өчен мөһим. Тәҗрибә уртаклашу, һөнәри осталыкка өйрәнү ягыннан. Шуңа күрә менә бу яшьләр белән элемтәләребез киләчәктә тагында активлашыр. Өлкәннәребез һәр чак инде традиция буларак игътибар үзәгендә булыр дип ышанып калам. 9 октябрьдә журналистлар берлегендә өлкәннәр өчен концерт та куелачак. Ләна Бәхтиева, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан Кремлендә ветераннар милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләрне саклаучылар конкурсында җиңүчеләрнең кул эшләреннән тупланган күргәзмә ачылды. 40-тан артык экспонат тәкъдим иттеләр. Чигелгән сөлгеләр, юрганнар, кулъяулыклар, агач һәм балчыктан ясалган уенчыклар бар. Аларны Татарстан тарихы музеенда күреп була. Күргәзмә 10 октябрьгә кадәр эшләячәк. Килгән һәр кеше кул эшләренә өйрәнә ала, остаханәләр оештырылачак. Бу эшләр бик матур, бик зауыклы. Менә шушы конкурста катнашып, безнең улларыбыз үзләренең тормышларын озынайталар дип әйтик. Чөнки алар матурлык иҗат итәләр. Язгы чәчүдән соң гына түгел, көзге эшләр тәмамлангач та сабантуй була. Монысы инде музыкаль сабантуй. ТМВ каналында яңа сезон өчен яңа тапшыру әзер. Анда 90-нчы еллар легендалары һәм эстраданың хәзерге популяр башкаручылары яшьләр чыгыш ясый. Музыкаль сабантуй туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән төшерелә һәм халкыбызның мәдәни мирасын танытуга юнәлтелгән. Тәүге чыгарылышта Айдар Галимов яшь җырчы Илнат Фархуллин белән ярышачак. Алар 4 турда көч сынаша. Беренчесендә артистлар үз җырларын башкара, аннары бер-берсенең хитларын җырлаячаклар. 3нче турда музыка коралына кушылып башкарыла торган җыр булырга тиеш. 4нче турда тамашачыны премьера көтә. Җырчылар составы тапшыру саен алышынып торачак. Беренче тапшыру ноябрь башында күрсәтелә. Анонсларны күзәтеп барыгыз. Көннең төп яңалыклары шундый булды. Хәзер реклама, аннары Рәдис Гарипов һава торыш турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Нужны деньги, а карточку заблокировали или с нее списывают деньги? Приходите в офис Центра Финанс и получите деньги наличными. Наличные деньги – это всегда надежно. Ждем в офисах Центра Финанс. При первых каплях дождя или хлопьях снега даже незначительные вещи приобретают большое значение. Не обязательно уменьшаться до размера молекул, чтобы понять, сцепление с дорогой уменьшается. Следите за прогнозом. С первыми признаками непогоды будьте внимательны. Снижайте скорость. На лишние траты тебя мы не подначиваем. Телекарта говорит: смотри, не переплачивай. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда антициклоннар алмашынды, яңа антициклон көнбатыштан күчте. Температура берничә градуска төшә, хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Яшелүзән һәм Биектауда аязучан болытлы, явым-төшемсез,
Көндіз температура плюс 15-16, түнле 3-8 градус. Буа Камы тамағы һәм Опаста болытлы яңгырлар көтелмей. Көндіз 14-18, түнле 5-9 градус жылы. Шистай Мамадыш һәм Яңа Шишмәдә болытлы булачак. Явым-төшем көтелмей. Көндіз температура 15-20, түнле 3-8 градус. Яршаллы Түбән Кама һәм Сорманда алмашынышчан болытлы яңгыр яумаячак. Көндіз температура 14-17 градус, түнле температура 1-5 градус жылы. Әлмәт Бөгелмә һәм Лениногорскіда аязучан болытлы явым-төшемсез температура көндіз 17-18 градус жылы, түнле -1 + 4 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә салкынча һәм коры һава торышы. Зиядә көндез 16, түнле 7 градус жылы. Алмашынышчан болытлы, явым-төшемсез. Болгарда көндез 15 градус, түнле 7 градус. Монда болытлы яңгыр вәгъдә итмиләр. Алабугада температура көндез 15 градус, түнле 3 градус. Болытлы, явым-төшем көтелмей. Казанда болытлы явым-төшемсез, көндез 17, түнле 8 градус жылы булачак. Атмосфера басымы нормадан югарырак, ул Төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итәчәк. Җил көнчыгыштан секундына 3 метр чамасы, дымлылык 33%, магнит кыры тыныч. Әлегә шулар, мин сезнең белән саубулашам, уңышлар сезгә.